Сәлем достар! Шашлыктар сезоны үтеп бара, уңган килендән һаман да бер рецепт юк дигәнме достар? Борсылмагыз, хәзер барыһын да өйрәтәм. Шашлык өчен безгә кирәк буласа тавык ите, көнбагыш мае, һауган һәм минең сирем дип әйтәм, секретым, ул да булһа өй майонезы. Иң башта әйләгән өй майонезын әзерләйек. Өй майонезына безгә кирәк көнбагыш мае, toz, şeker, горчица һәм бер йомырка. Өй майонезының рецепты менә мин бүлешкән идем инде. Теләгәндә әдрәк лимон һутын да һалырга була. Тагыланкамын борыс. Сак кына борыс һалайык. Булды. Хәзер блендер менән астан өскә карай һугыйбыз. 30 секунд. Шундай безнең майонез килеп сыкты, өй майонезы. Хәзер иһә иттең үден турайык. Итте үдегез теләгәнсә, зурлыкта эшләргә мөмкин. Мин менә шулайрак эшләйм. Хәзер инде һауганды ла турайык. Маринад өчен гомумән һауганды йәлләргә кирәкмәй. Мөмкинлеге булһа, һауганды күбрәк һалырга тырышыгыз. Шулай иткәндә шашлык тәмле килеп сыга. Күрәсезләргә булай. Бу һауганы көчлегенә. Безнең ите бергә кирәк була коярга көнбагыш майонезы. Барыһы да сама менән эшли. Туз һалабыз. Борыс, әлбәттә. Һәм минем монда специя бар. Өй майонезын һалырга калды. Мин тутышлай калам. Ошо эшләгән порция бер тапкыр шашлык пешерүгә җитәр. Болгатайык. Барыһын да яхшылап болгаттык. Хәзер капкасы менән ябып торайык. Яхшы була, әгәр дә ошо маринадлы итебез 1-2 сәгать утырып алһам. Ошо вакыт эчендә маринад яхшылап һеңәр һәм шашлыктарны пешерергә дә була. Аштарыгыз тәмле булһын.